Әлхамдулиллах, вассалату вассалам ала расулиллах. Безнең бүген 5 сентябрь, 11 тулып, инде 4 минут икән, шулай бит. Әлхамдулиллах, иң беренче тәүге дәресебез минем белән инде шулай бит. Әлхамдулиллах, менә кичә без апалар белән беренче җыелышта булган, кемдер булгандыр, бәлки кемдер юк. Мин инде шунда әйткән идем. Мәдрәсә бетереп, 2000 елны авылга кайткач, Сарман җирлегенә, мин шулай апаларны җыйганым. Ул вакытта инде 23 ел элек, миңа 20 яши. Һәм шунда апаларга әйткән идем, әйдәгез, атнага бер мәртәбә җыелабыз, һәм бер китап алып, шул китап буенча дәресләр алып барабыз. Бу основной программадан тыш, төп программадан тыш, бу ниндидер тәҗвид, фикъ кануннары түгел, менә тәрбияви, безгә, күңелләребезгә, иманнарыбызга тәэсир итә торган ниндидер дәрес дип. Аллаһның рәхмәте, ул 2000 елны минем башланган иде. 5 ел без апалар белән шушылай атна сайын җыелып дәресләр барды. Аннары соң инде Аллаһның ризыгы күчерде Түбән Камага 2005-тә. Һәм мин килгәч тә апаларны җыйдым. Түбән Кама апаларын инде. Һәм аларга әйттем, менә мин 5 ел дәресләремне атна сайын алып бардым Сарманда. Әйдәгез, Түбән Камада алып барабыз дип. Аллаһның рәхмәте, 12 ел барды. 12 ел атна сайын без апалар белән җыелып, 12 елда без бер 6-7 китапны башыннан алып ахырына кадәр чыктык. Һәм Аллаһның ризыгы инде 2017 елны Кабан арты мәчетенә килгәч, анда дагын шушы гореф-гадәтне сакларга тырыштык. Кай вакыт инде беләбез бит әле, пандемиялар булды, башкалары булды. Шулай бит кайсы бер дәресләр инде офлайн түгел, онлайн режимда барды, экран аша гына. Һәм инде менә бу мәчеттә дәген, бу минем үземнең шәхси бер традиция инде ул. Шулай бит апаларга аерым атналык бер дәрес бирү. Менә Аллаһның рәхмәте белән без хәзергә сишәмбе көнне, һәр сишәмбе сәгать 11-гә дип біз аны уйладык. Сезгә дә уңайлы булсын, башка дәресләр белән дә бәйле булсын дип. Һәм Аллаһка тапшырып, без инде аны иншалла башлыйбыз. Аллаһ Тәгалә үзенең бәрәкәте белән, үзенең рәхмәте белән безгә дәвамлы кылса иде. Һәм нәкъ шулай без алачакбыз китап. Шул китапның башыннан алып ахырына кадәр без ул китапны чыгачакбыз. Ул китап биткәннән соң яңа китап алачакбыз. Аның башыннан алып ахырына кадәр менә күпме Аллаһ Тәгалә насыйп итә инде, күпме гомер бирә. Ул инде дөресен әйткәндә 2000 елны башлаган, беренче партада утырган, алда утырган кайбер апалар юк та инде, чөнки 23 ел вакыт үтте, шулай бит инде. Аның кайберләр ул вакытта 80 яшьлеге инде, Аллаһның рәхмәтендә булсыннар. Әле күпләре белән WhatsApp-тан да язышып торабыз. Шуңа күрә иншалла дәвам итәбез. Һәм ул Сарманда барган дәресләр, безнең шәкертләр дип әйтәбез инде, Түбән Камадагы шәкертләр, алар безнең хәзерге дәресләрне дә күреп торалар. Шуңа күрә бу камералар булай гына куелмаган. Булар гына куелмаган, чөнки һәрбер вагаз, дәрес ул инде безнең куелып барачак YouTube каналга. Шуңа күрә монда нишәндә 40-50 кеше булса, анда 5-6 мең кеше карый инде, аны әле сездән тыш. Шуңа күрә нишисең, шундый замана бүген экранга карап сөйләү кай вакыт әһәмиятлерәк тә булып чыга кырдагы кешеләргә, чөнки анда 100 тапкырга кеше күбрәк булырга мөмкин. Шулай бит? 1000 тапкырга кеше күбрәк булырга мөмкин. Әле Кабан артында эшләгәндә дә бер апа ерактан сәлам бирә, әби, хәзрәт, бер дәресеңне калдырмыйм ди, менә соңгы дәрестә шушы булды, шушындый сорау туды дигәч, мин апаны танымыйм. Мәйтәм, апа, мин бит сезне күргән юк дәрестә, сез каян дигәч, мин ди азнакайдан ди, фәлән авылдан, минем малай ноутбук алып бирде миңа ди. Һәм ачып бирде шуны ди. Мин һәр атна ачып куям да көтәм сине ди. Менә шуңа күрә заманасы шундый, хәзер дөньяның кайсы пишмагыннан телисең, керәсең дә башлыйсың. Шулай бит. Иншалла безнең дәресләребез барачак әхлак темасында, ул барачак инде бер китаптан, менә 450 битлек китап ул. Бу безгә әз дигәндә 2 елга җитәчәк. 2 елга җитәчәк, әз дигәндә монда инде бер Аллаһ насыйп итсә бер 80-90 дәрес булачак инде. 80-90 дәрес монда булачак. Безнең мәсәлән соңгы китап ахират дәресләре иде.
ахирет дәресләре, кем тели, ул ничә, йөзләп булды микән, мин хәтерләмим. 100-гә якын дәрес булды, ахирет дәресләре, алар бөтенесе бар. Алар бөтенесе бар. Менә шул YouTube'та, записывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Менә шуңа күрә, иншалла, бу дәресләрдә, Аллаһ насип итсә, безнең YouTube'ка куелып барачак. Ләкин мин YouTube'тан безне карап баручыларга гына бер нәрсә әйтәсем килә. Без бу әхлак дәресләрен башлаган идек. 3-4 дәрес булган иде инде Кабан арты мәчетендә. Хәзер мин аны 4-5 дәрестән башласам, мин инде уйладым да, сезне мәхрүм итәчәкмен. Баштагы 3 дәрестән. Алар чөнки кирәкле, кызыклы, шуңа күрә мин инде безне шул интернет аша карап барган шәкертләребезгә мөрәҗәгать итеп әйтәм, бераз сабыр итеп, тагын ни булыр инде? Ничек диләр әле урыслар? Повторение мать учения диме? Шуңа күрә берничә дәрес безнең кабатлау булачак инде. Сезгә инде ул яңа булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе иншалла ярдәменнән ташламасын, һәм безгә дәвамлылык бирсен, һәм аласы дәресләребезне күңелләребезгә сеңдереп, шулар белән гамәл кылырга насип итсен. Әхлак мәсьәләсе, гомумән, әхлак сүзе ул гарәп сүзе, аның тамыры холык сүзенә кайта. Холык. Татар телендә холык характер диләр. Шулаймы? Кайбер ачуга бирелә торган кешегә нәрсә дип әйтәләр? Бигрәк холыксыз диләр. Шулаймы? Бигрәк холыксыз бул диләр. Холкы начар диләр. Шулаймы? Чыннан да әхлак ул күплек санда, во множественном числе әхлак. В единственном берлек санда ул холык була. Холык. Холык сүзе, аның тамыры кайта халык сүзенә. Халык. Бездә татарда халык народ була, шулаймы? Ләкин халык ул чын барлыкта мәхлук, творение дип атала. Ни өчен халык дип кушканнар? Чөнки они создание, творение, шулай бит? Шуңа күрә холык ул творение, синең яратылышың. Һәм халык сүзенең тагын бер мәгънәсе это твой внешний вид. Халык. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның әле дугасы булачак, бүген өлгерсәк бүген. Пәйгамбәрбез нәрсә дигән? Аллаһумма кама хасанта халқи фахассин хулуқи. Я Раббым, минем халкымны матур кылган кебек, минем халкымны да матур кыл дигән. Халык это внешний облик, а холык это внутренняя красота. Внешняя красота, менә кеше бит инде гарип гурабә түгел икән, уродство юк икән, шулай бит, бер кулагымында монда түгел, ягъни хәтта көзгегә карагач та без Аллаһның рәхмәтен күрәбез. Синең күзләрең тигез, синең йөзең тигез, Аллаһка шөкер, шуңа күрә пәйгамбәрбез нәрсә дигән? Минем тыш халкымны күркәм кылган кебек, минем холкымны да күркәмләштер дигән. Так же, как ты сделал прекрасный мой внешний вид, сделай таким же прекрасным, нәрсә? Мой внутренний мир, мое внутреннее состояние. Шуңа күрә галимнәр нәрсә дип әйтәләр? Халык тышкы кыяфәт булса, холык кешенең ичке кыяфәте. Һәм менә шушы кешенең ичке халәте, это внутреннее состояние человека диләр. Менә бу ичке халәт чыгара безнең нәрсәләребезне? Ичке халәтебездән исходит наше поведение, наши действия. Әгәр дә кешенең ичке халәте түзек булса, аның тышкы гамәлләре дә җиңеллек белән яхшы була. Яхшы була. Әгәр дә кешенең ичке халәте, холкы начар булса, аның ул начар холкы чыгара нәрсә? Начар гамәлләр. Менә бу әхлакның бер мәгънәсе. Шулай ук нәрсә ул әхлак дигәч, галимнәребез әйтә, әхлак ди, ул кешенең иченнән җиңеллек белән чыга торган гамәлләре ди. Менә кешенең әхлагы дөрес булса, аның өчен үзен дөрес итеп тоту җиңел. Менә тормышта ниндидер бер халәт, ситуация барлыкка килде, һәм син шушы халәттә нәрсәдер эшлисең, нәрсәдер әйтәсең, нәрсәдер эшлисең. Әгәр дә синең ичке халәтең матур булса, синең ичке матур халәтең тышыңда ничек кыла? Матур кыла. Мәсәлән,
Мәсәлән, син урамнан барасың, ике кеше талаша. Әгәр дә синең эчке холкың яхшы булса, ул сиңа бу халәттә яхшы сүзләр чыгарта. Һәм син аны уйламыйсың да, син мәсәлән тукта әле, мин бу вакытта нәрсә әйтергә тиеш микән хәзер? Нәрсә әйтсәм Коръәнгә туры килер микән? Нәрсә әйтсәм мөселманга туры килер микән? Юк. Әхлак ул автоматик рәвештә чыгарга тиеш. Әгәр дә урамда бер өлкән кешене күреп, син аңа хөрмәт йөзеннән «Әссәламу галейкум апа, ничек хәлләрегез?» дип ярдәмгә киләсең икән, моны уйларга кирәкми. Ни өчен? Әгәр дә синең әхлагың төзек булса, холкың, ул сине үзе чыгара автоматик рәвештә. Син даже уйлап та тормыйсың аны. Шуңа күрә менә синең шушы уйламыйча, җиңеллек белән чыга торган эшең бу синең холкың. Димәк, яхшы чыксын өчен нишләргә кирәк? Моны яхшыртырга кирәк. Начар чыксын өчен моны начарлатырга кирәк. Менә бу кешенең холкы. Шуңа күрә кайбер кешегә нәрсә диләр? Бигрәк холыксыз бу диләр. Шулай бит? Ни өчен холыксыз? Чөнки аның эчендә шулай бер бар. Һәм ул чыга. Мәсәлән, кемдер ачуга бирелеп китә, ачуын тыя алмый, ул аның ичке халәте. Менә әхлак шушы мәсьәлә. Шуңа күрә әйтәләр бит инде, ничек диләр әле, копай глубже диләр. Шулаймы? Тирәнрәк ал диләр. Менә кешенең тышындагы хәрәкәтләрен төзәтер өчен, үз-үзен тотышын төзәтер өчен, аның кулын, аягын, телен төзәтергә кирәкми. Нәрсәсен төзәтергә кирәк? Эшен. Әгәр дә эше төзек булса, тышка яхшы сүз чыгачак. Яхшы сүз чыгачак. Әгәр дә эше яман булса, аның сүзе дә яман булачак. Нигә кеше сүгенә? Чөнки аның ул эшендә утыра. Кайбер кеше, мәсәлән, без хәзрәтләр бит инде менә вагызлар сөйлибез, ашларга йөрибез. Без кайбер кешеләрне дин юлына чакыра башлагач, алар нәрсә диләр? Ну, һәркем бит инде үзенә аклану эзли, оправдание, шулаймы? Ул әйтә, минем ишем чиста ди. Кай вакыт аңа әйтәсе килә, синең ишең чиста булса, телең дә чиста булыр. Чөнки аның телендә гел кирәкмәгән сүз. Шуңа күрә нишләргә кирәк? Ишне чистартсак, телебез дә чистара. Ишне чистартсак, кулыбыз да чистара. Ишне чистартсак, уйыбыз да чистара. Менә шуңа күрә ислам нәрсә эшли? Безнең холкыбызны төзәтү өстендә эшли. Менә әхлак ул шушы инде. Әхлак ул инде во множественном числе. Нравы була. Холык нрав булса человека, әхлак нравы человека. Шуңа күрә әхлак дигәч, сез инде, безнең татарда кергән инде әхлак дип, шулай бит. Шуңа күрә без аны әхлак дип әйтәчәкбез инде, ләкин мәгънәсе күплек санда холыклар була инде. Һәм Аллаһ Тәгалә инде һәрберебезгә дә хәерле күркәм әхлак бирсен, һәм безнең өчен шушы җир өстенә җибәрелгән эталон, иң хәерле, иң күркәм үрнәк ул кем? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә без кешеләр, Аллаһ Тәгалә кешене аның табигаты зәгыйф, его природа слабая. Һәм кеше ул үзен кай вакыт ничек кенә көчле, тотрыклы, нигезле дип күз алламасын, без барыбыз да зәгыйф. Һәм безнең нинди проблемабыз бар? Без авышабыз. Шулаймы? Без авышабыз. Хәтта кешенең уй фикерләре үзгәрә. Менә мәсәлән 20 яшьтә егет уйлый, менә бу дөрес ди. 25 яшьтә уйлый, юк, бу дөрес түгел икән ди. Чөнки тормышта нәрсәдер була, кешенең уй фикерләре үзгәрә, кешенең хисләре үзгәрә, кешенең кыйммәтләре, рухи, ягъни менә бар бит жизненные ценности. Ул үзгәрә. Шулай бит, яшь чакта бер төрле, олыгайгач икенче төрле, картайгач икенче төрле. Менә кеше һәр вакыт авыша. Хәтта калб, гарәп телендә калб, ул бөтерлә борыла дигән сүз. Пәйгамбәрбез әйтте, калб ди, ул агачтагы яфрак кебек ди. Җил бу якка чыкса, бу якка борыла, бу якка булса, бу якка борыла. Каллаба юкаллибу. Шуңа күрә кешенең табигаты нишли? Ул авыша. Без барыбыз да авышабыз. Шуңа күрә безгә кирәк нәрсә? Образ подражания кирәк безгә. Без кемгәдер, кемнәндер үрнәк алырга тиеш. Кая ул үрнәк? Аллаһ Тәгалә үрнәк итеп җир өстенә пәйгамбәрләрне җибәргән. Һәр заманда, һәр милләттә, һәр җирлектә булды җир өстендә йөрүче нәрсәләр, үрнәкләр. Вот они образцы, вот они
примеры для нас. Шулай бит? Дөнья беткәнче җир өстендә иң хәерле, иң күркәм үрнәк кем? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәрбер изге сыйфатта, һәрбер изгештә без аннан үрнәк алсак, без изгелеккә якын булачакбыз. Һәм пәйгамбәребезнең әхлагын кем төзеде? Кто построил нрав пророка? Кто его воспитал? Аллаһы Тәгалә үзе. Аллаһы Тәгалә аны тәрбияләде. Һәм аңа шундый хылык бирде, шундый әхлак бирде. Тарихта пәйгамбәргә кадәр дә, пәйгамбәрдән соң да андый хылыкка ия булган бүтән беркем дә булмады һәм булмаячак. Аның хылкы иң күркәм. Һәм аның хылкына бәяне кем куйды? Кто оценил его нрав? Аллаһы Тәгалә. Нинди аятта? Ва иннәка ла'ала хулуқин азим. Аллаһ Тәгалә Калам сүрәсенең, Калам сүрәсе 4-нче аят. Аллаһ нәрсә диде? Ва иннәка ла'ала хулуқин азим ди. Воистину ты обладаешь великим нравом диде. Син бүйүк диде. Күркәм генә дә димәде, матур гына да димәде. Бүйүк әхлагы ясы син диде. Хулуқун азим. Ягъни великий нрав диде. Синең хылкың бүйүк диде. Димәк, әгәр дә без көчебездән килгәнчә аның хылкына якынайырга тырышсак, аның хылкына якынайган сайын, аннан үрнәк алган сайын, без нишлибез? Biz дә хәерлерәк булабыз, иншалла. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә барыбызны да күркәм әхлакка күндерсен, чөнки Аллаһтан башка күркәм әхлак бирүче юк. Шулай бит. Аллаһы Тәгалә бирә, аның турында да сөйләшәчәкбез иншалла. Һәм бездән яман хылыкларны алсын. Аллаһы Тәгаләдән башка яман хылыкларны алучы юктыр. Һәм күркәм хылык. Күркәм хылык ул кешенең дөньядагы бәхетенә нигез булып тора. Һәм кешенең ахирәттә Аллаһның рәхмәте белән җәннәт бакчаларына кирип, мәңгелек бәхеттә булуына иң зур сәбәпләрнең берсе булып тора. Нәрсә? Кешенең күркәм хылкы. Шуңа күрә мөселман дөньяда бәхетле булсын, булыйм дисә, нишләргә тиеш? Үзенең әхлагы өстендә эшләргә тиеш. Он должен работать, трудиться над своим нравом. Әле бит ул үзе генә килеп төшмәй. Алмапыш авызыма төштеп, сиңа күктән иңде дә әхлак 50 ел гарантия белән, 70 ел гарантия белән үлгәнчә әхлаклы булдың. Юк. Әхлак өчен көрәшергә кирәк. Әхлагың өстендә эшләргә кирәк. Әгәр дә сине әхлак дөньяда бәхетле итә икән, шайтан сине бәхетле итәргә теләми. Шуңа күрә ул нишли? Синең әхлагыңны бузу өстендә эшли. Әгәр дә әхлак сине җәннәтле итә икән, хәзер аның турында хәдисләрне кайтабыз иншалла. Димәк, шайтан бүтән көчен куячак дошман нишләргә? Безнең хылкыбызны бузырга, безне әхлаксызлык сазлыгына чумдырып, нишләтергә? Безне җәннәткә кертмәскә. Шуңа күрә, әлбәттә, һәрбер мөселман ул инде хезмәт итәргә тиеш, үзенең әхлагын төзәтүдә, һәм без белергә тиеш шуны. Аның турында хәдистә булачак, кешенең әхлак дәрәҗәсе белән, менә ничек була инде, эквалайзермы, градусниктагы теге ниме, кызыл сыйыкчамы, кем ничек күз алдына китерә? Әхлак дәрәҗәсе менгән сайын кешенең дине менә. Кешенең Аллаһка булган мәхәббәте, Аллаһка булган мөнәсәбәте яхшыра. Әхлак төшкән сайын кешенең дине зәгыйфләнә. Шуңа күрә, чөнки нәрсә? Әхлак, дин ул әхлак. Дин ул әхлак. Һәм кайбер олы кешеләргә бу кагылмыйдыр. Кайбер яшьләр, менә алар әйтәләр, кеше күбрәк иманы өстендә эшләргә тиеш, бер Аллаһка булган гыйбадәте өстендә, таухид өстендә эшләргә тиеш. Әхлак инде ул шундый ни? В сторонке, в кулуарах за сценой стоит и очередь ждет. Бу бик зур ялгышу. Бу бик зур ялгышу. Әхлак каядыр в кулуарах торырга тиеш түгел чиратын көтеп. Син үзеңнең иманың, динең, Аллаһка мәхәббәтең, Аллаһка гыйбадәтең белән бергә син үзеңнең әхлагың өстендә эшләргә тиеш. Ансыз нәтиҗәгә ирешеп булмый. Безнең иншалла дәресләребез
дәресләребез барачак хадисләрдән хадисләргә сикереп. Чөнки без иң беренче дәресебезнең нигезендә нәрсә дидек? Әхлакның иң зур үрнәге кем? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, аның безгә калдырган киңәшләрен, ул бит инде врач безгә рецепт язды. Шулаймы? Менә булай, бу даруны эчегез, моны эчмәгез, менә бу әйбердән сакланыгыз, противопоказаниялар ниләр. Менә без хәзер пәйгамбәребезнең рецептларын, без бит әхлакны төзәтү өстендә дибез инде. Шушы рецептларны без дәресләрнең нигезенә салабыз. Без хадистән хадискә барачакбыз. Ул хадислар арасында әлбәттә Аллаһның бөек аятлары да булачак. Аннарысын булачак шушы хадисләрне үз колаклары белән ишеткән, үз күзләре белән шушы хәлне күреп безгә риваят иткән кемнәр? Сахабалар. Сахабалардан кабул иткән табигиннарның һәм зур галимнәрнең әхлак мәсьәләсендә киңәшләре, аңлатмалары һәм кайбер кыссалар. Ничек итеп, менә ниндидер хәл булганда, бу сахаба шушы сорауга шушылай җавап биргән. Менә без әйдәгез, аны инде Риза Фахриддин гасры сагадат дип әйтә. Бәхетле буыннар, менә бу пәйгамбәребездән соң сахаба, табигин һәм атбагут табигиннар 3 буын. Менә булар саналалар ислам тарихында эталон инде для подражания. Булар иң хәерле гасырлар, без шулардан мисаллар китерәчәкбез. Шуңа күрә теге бер блогер әйтмешли, мы ценим ваше время. Поехали. Иң беренче хадис. Бу хадис имам Тирмизи хадислар җыентыгында килә. Кемнәр безнең әле гыйлем юлында узак түгел, күптән түгел. Мин бераз гына шулай параллельно аңлатып барачакмын. Хадислар, алар нәрсәләр? Нәрсә ул хадис? Хадис ул пәйгамбәребез әйткән сүзләр, пәйгамбәребез эшләгән эшләр. Кай вакыт без пәйгамбәребез әйтте дип хадисне әйтәчәкбез аның сүзләрен, кай вакыт без бер сахаба пәйгамбәребезне күреп иман китергән һәм иманда үлгән кешеләр. Шулай бит. Пәйгамбәр менә шулай эшләде дип, ул да хадис. Шулай бит. Менә безнең очракта күбрәк шулар булачак инде хадислар. Шуңа күрә ул хадислар, алар һәр берсе җыелган махсус җыентык. Җыентык русчанчык була? Сборникларда. Ул сборникларның бар общепризнанныйлары, бүтән дөнья галимнәре кабул иткән, ул сборникларның бар бүтәнесе дә кабул итмәгәннәр. Бүтәнесе дә кабул иткән сборникларга килгәндә Бухари, Имам Муслим, анда шикләнердәй бер хадис тә юк. Алар бүтәнесе тикшерелгән, алар инде, әйтсәк була, Коръан дәрәҗәсе кебек инде. Бухари, Муслимлары. Калганнарына килгәндә, алар инде була төрле дәрәҗәдә сахих хадислар, хасан хадислар, ләкин без сезнең белән загыйф дәрәҗәсендәге хадисларны алмаячакбыз иншалла. Безнең яки сахих, хасан дәрәҗәсендә, димәк, бу хадислар тикшерелгән галимнәр моның бүтән цепочкасын карап, димәк, безгә булар ышанычлы дип әйткән. Шуңа күрә беренче хадис Тирмизи риваятендә, ул хасан хадис, Абу Хурайра тапшыра. Кем ул Абу Хурайра? Абу Хурайра ул сөекле пәйгамбәребезнең бер сахабасы. Иң күп хадис безгә килде Абу Хурайрадан. Абу Хурайра безгә сөйләгән, тапшырган хадислар кебек бүтән бер сахабадан да килми. Иң күп хадис Абу Хурайрадан килә. Шуңа күрә безнең һәр дәрестә хадис дигәчтә мин бер хадис булса да, ике хадис булса да Абу Хурайрадан дип әйтәчәкмен. Абу Хурайра ул аның үз исеме түгел, гарәпләрдә кунья, прозвище булган. Абу Хурайра ул песиләр, отец кошечек була инде. Пси яраткандыр инде. Шуңа күрә Абу Хурайра дип кушканнар. Шулай бит. Абу Хурайра турында аерым әле безнең әтияни хакы турында аерым дәрес булачак иншалла. Димәк, мин дәрес сайын аңлатмаячакмын. Бу беренче дәрес булган. Абу Хурайра тапшыра. Бер вакыт сөекле пәйгамбәребез янына кешеләр килделәр ди. Һәм сорау бирделәр. Нинди сорау? Күз алдына китерәбез. Сөекле пәйгамбәребезгә килеп кешеләр сорау бирәләр. Ул җавап бирә. Шулай бит. Нинди сорау? Алар әйттеләр: "Я Расулаллах, күпчелек кешене җәннәткә нәрсә кертә? Нәрсә сәбәпле күп кеше җәннәткә керәчәк ди? Иң күбе җәннәткә кешене нәрсә кертә?" Менә шулай тәрҗемә итсәк тә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике әйбер диде. Беренчесе тақваллаһ ва хуснул хулук диде.
Біріншісі Аллахқа тақуа болу, икенчесе көркем әхлақ дейді, көркем хылық дейді. Әйдәгіз, менә бу хадисне хәзер аңлап китәбез. Менә бу хадистә сөйкле пәйгамбәребез ике сыйфатны әйтте. Шушы ике сыйфат сәбәпле кеше күп вакытта җәннәткә керәчәк. Шушы ике әйбер кертәчәк кешене җәннәткә, һәм иң күп кешеләрне. Хәзер аңлатам, әле тагын 5 тапкыр борчылмагыз. Иң беренче пәйгамбәребез тақваллык диде. Нәрсә ул тақвалык? Күп хадис, күп Коръан тәфсирләрендә, мәсәлән, рус телендә иттақуллах дигән сүзне Аллаһка тақва булыгыз. Бойтесь Аллаха дип тәрҗемә итәләр. Ләкин асылда Аллаһтан курку ул не передает весь смысл этого слова. Тақвалык сүзе киңрәк. Аллаһтан курку ул хауф, хашья, а тақвалык ул башка. Шуңа күрә нәрсә ул Аллаһка тақва булу? Галимнәребез әйтәләр, тақвалык ул син кемнеңдер нәрсәдәндер курыксаң, шушы курыккан әйбердән сиңа зыян тимәсен өчен үзең белән ике арага койма тотасың. Устанавливаешь преграду. Һәм шушы койманың теге ягына чыкмыйсың. Менә бу синең чыкмавың, саклануың тақвалык була. Шуңа күрә тақвалык ул татар телендә күбрәк курку түгел, саклану сүзеннән килә. Аллаһтан куркыгыз түгел, Аллаһтан сакланыгыз. Күбрәк туры килә. Ни өчен? Кемдер әйтергә мөмкин, чөнки Аллаһтан сакланасың. Сакланасың. Ник? Чөнки Аллаһның бар рәхмәте, Аллаһның бар ачуы. Шулаймы? Аллаһның бар җәннәте, Аллаһның бар җәһәннәме. Аллаһның бар Ан-Нафи' дигән исеме. Ан-Нафи' сиңа файда китерүче. Аллаһның бар Ад-Дар дигән исеме. Ад-Дар тот, кто наносит вред. Аллаһ Тәгалә яңгыр биреп игеннәрне үстерәме? Үстерә. Аллаһ корылык биреп игеннәрне корытамы? Зыян килдеме? Килде. Аллаһ Тәгалә китерде. Ни өчендер? Шуңа күрә беркемнең дә гарантиясе юк. Мин Аллаһка иман китердем дә, все, у меня там чики-пуки, все нормально. Юк, Аллаһның ачуы, газабыннан беркемнең дә гарантиясе юк. Шуңа күрә без Аллаһка килгәндә biz нәрсәдән куркабыз? Аллаһның ачуыннан, газабыннан, җәһәннәменнән, ризасызлыгыннан бездән. Шулай бит? Димәк, без нәрсә эшлибез? Аллаһ белән аның ачуы, газабы, ризасызлыгы безгә төшмәсен өчен без нишлибез? Кыйма тотабыз. Нәрсә бу кыйма? В чем проявляется менә бу остерегание от наказания Аллаха и его гнева? Аллаһның ике әйбердә кушканнарыны тисәң, тыйганнарыннан тыеласың. Менә бу синең тақвалыгың була. Юк, ул богобоязненность дип кенә әйтелә. Ну, это не передает нине. Это некая преграда между тобой и между тем, что грозит тебе. Менә, мәсәлән, даже дөньяда, менә мәсәлән, ут яна, бармагыңны тыкмыйсың бит. Шулаймы? Балаңны китермисең. Менә мәсәлән, монда учак, нәрсәдер яна, син балаңа әйтәсең, якын килмә. Бу нәрсә якын килмә? Менә бу тақвалык. Тақвалык. То, что ты утка килмисең, бу синең тақвалыгың. Яки мәсәлән, барасың, кыйма, ишек, ләкин тегендә өтөрә, бик каты. Киргә дә була инде. Ләкин кирмисең. Ни өчен? Чөнки этнең сиңа нәрсә? Зыяны тиергә мөмкин. Менә синең кирмәвең тақвалык була. Әйе, остерегайтесь була, предостережь. Менә шуның кебек сорауларга кирип китсәк, дәрес бетәчәк. Әйдәгез 5 минут калдырыбыз ахырдан, яме? Язып барыгыз. Димәк, все, алга таба киттек. В чем проявляется твоя богобоязненность, твоя тақва? Аллаһ каршында. То, что ты выполняешь его приказы, остерегаешь его запретов. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Минем кушканнарым үтәгез, тыйганнарымнан тыелыгыз, минем ачуым, газабым сезгә булмаячак ди. Шуңа күрә иң беренче пәйгамбәрбез тақвалык диде. Тақвалык — это твои отношения с кем? С Создателем. Син 5 намаз укыйсың, бу синең тақвалыгың. 5 намаз укымасаң, тақвалык булмый. Син Рамазанның уразасын калдырмыйсың. Без сөйләшмибез, понедельник, четверг уразалары, тахаҗуд намазлары, тақвалык, ул төп тақвалык түгел, ул башка тақвалык.
Монда сүз бар Аллаһның әмерен үтәү. Мәсәлән, кемдер ястүн укымый, тахаҗудлар укый. Тақва түгел ул. Чөнки тақвалык ястү. 1000 рикагат тахаҗуд укысаң да, синең ул бер укымаган ястүгне кайтармый. Шулай бит? Менә шуңа күрә тақвалыгың нәрсә Аллаһның әмерен үтәү, тыйганнарны тыелу. Менә бу тақвалык була. Шуңа күрә, карагыз, хадискә кайттык. Тақвалык һәм күркәм хылык диде. Галимнәребез әйтте. Менә монда бу хадистә Аллаһ Тәгалә biz кешеләр, пәйгамбәребез кешеләрне чакырды нәрсәгә? Правильно выстроить отношения. Два направления килә монда. Тақвалык с кем? Аллаһ белән. Хочешь в рай? Кем бармы теләкчеләр җәннәткә керергә? Ике әйбер диде. Беренчесе нәрсә? Аллаһ белән араңны төзе ди. Тақвалык, биш намаз, Рамазан уразасы. Бу тавык бисмилләсе суелган. Мин моны ашамыйм. Харам. Шулай бит? Гайбәт. Гайбәт уже тигәккә күчәбез күбрәк. Кешеләр белән бәйле. Шулай бит? Шуңа күрә гыйбадәт, әмерен үтәдең, тыйганнарны тыелдың. Нәрсә? Риба, башкасы. Бу синең правильное отношение с Аллаһом. Икенчесе, Аллаһ белән генә араны төзәтү җитәме, юкмы? Пәйгамбәребез бит икәү диде. Кошның ике канаты бар, очыр өчен. Бер канат белән кош оча алмый, икенчесе дә кирәк. Шуңа күрә нужно правильно выстроить отношения с Аллаһом һәм күркәм хылык, прекрасный нрав диде, җәннәткә керер өчен. Ансы нәрсә? Кешеләр белән генәме? Давайте подумаем. И дальше. Хайваннар керәме? Әгәр дә син асрамага мал алып, синең сыйырың бар, атың бар, ашатмыйсың. Син әхлаклымы? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям килде бер дөя янына, дөя елады. Пәйгамбәрбез килде дә шулай тотты, дөя елады, һәм әйтте: "Где хозяин?" диде. Менә бер бедуин киләл монда ди, синең дөяң елый ди, зарлана ди. Только что твой верблюд пожаловался мне, что ты его не кормишь ты. Это есть безнравственность. Син аның хакына керәсең, шулаймы? Шуңа күрә син аны ашатырга тиеш. Кайсы Сахих Муслимдамы килә? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям күрде Исра Мигъражда песи битләрен тырмый иде бер хатынның. Ни сәбәпле бу дигәч, өендә бикләгән песине ди, чыгарып та җибәрмәгән, үзе дә ашатмаган, ашка үлгән ди. Чыгарып җибәрсә, Аллаһ аны ашатыр иде. Шулаймы? Син ашатмыйсыңмы? Чыгарып җибәр, Аллаһ аны ашата. Берәрсе жәлли, берәрсе китерә, үзе чыккан тота, күгәршен тота, башкасын. Кемнеңдер шибиен. Аллаһ аны ашата. Ашата. Ул аны чыгармаганда нәрсә? Шуңа күрә әхлак, ислам әхлагы кешеләр белән генә шикләнми. Ислам әхлагы намного шире. Монда кешеләр, әлбәттә кешеләр беренче урында. Мы не можем сравнить людей, ценность человечества с животными. Кешеләр, әгәр дә кайсыдыр хайван кешеләргә зыян китерә икән, ул хайванны үтерергә кирәк. Шулаймы? Ул бит чөнки зыян сала. Мәсәлән, ниндидер бездә теге буддизмдагы кебек изге чебеннәр юк. Ул зыяны китерә икән, аны үтерергә кирәк. Ләкин кеше беренче урында әлбәттә. Кешеләрдә бөтенесе бер дәрәҗәдәме? Bütün кеше бер дәрәҗәдә була алмый. Чөнки бар кешеләр арасында особый статуслы кешеләр. Мәсәлән, әтияни. Шуңа күрә әхлак, анда бик күп баскычлар. Кешеләр дигәч тә монда күрше, мәсәлән, күрше хакы гади кешедән күпме? Ничә мәртәбә күбрәк? Бишлек куям. Кем әйтә? 10 мәртәбә. 10 кешене менә монда куябыз үлчәүгә. Монда бер күршене куябыз. Бер дәрәҗәдә була. Шуңа күрә әхлак кешеләр генә түгел, хайваннар, кошлар, бөҗәкләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, бер пәйгамбәр ди. Хадистә исеме килми. Бер пәйгамбәр агач төбендә күләгәгә килде дә утырды ди. Астан кырмыска тешләп алды. Оказывается, кырдагына нәрсә кырмыска ясы булган, муравейник. Шундан ашуга бирелде дә, каты тешләгәндер инде. Ашуга бирелде дә, нишләде? Теге муравейникны ватты. Аллаһ Тәгалә вахий иңдерде. Откровение не спаслал этому рабу своему.
Нәрсә диде? Бір қырмысқа сиңа зыян салды, сен аның бүтін ғаиләсен җимердең ди. Башкалар бит гаепле түгел, шулай ма? Даже если по справедливости карасаң инде, кая ул сиңа зыян, шуның белән разбирайся. Аллаһ Тәгалә әйтте, то есть упрекнул, Аллаһ Тәгалә упрекнул своего пророка за то, что ул ниләргә нәрсә зыян салды. Шуңа күрә бик күп хадислар бар. Кошлар турында, хайваннар турында. Менә шуңа күрә әхлак намного шире. Ләкин әйдәгез, бу хадисне нитәбез? Нәтиҗә подытожим, нәтиҗә чыгарабыз. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорадылар. Я Расулаллах, җәннәткә керер өчен нәрсә кирәк? Ике әйбер диде. Тақвалык һәм күркәм хылык. Нәрсә ул тақвалык? Аллаһ белән араңны төзәт, исправь отношения с Аллахом. У тебя должны быть прекрасные отношения с Аллахом. Һәм бер сүз белән әйтәбез, кешеләр, хайваннар, то есть прекрасные отношения с Создателем и прекрасные отношения с его созданием. Халык кылучы һәм мәхлуклар белән. Аллаһ белән, с Творцом и с его творениями. Менә шул вакытта гына җәннәткә керәсең. Димәк, нәтиҗә тагын бер. Аллаһ белән берәү арасын төзәтә, намазларын яхшылап укый, бөтен нәрсә тәртиптә. Но шул ук вакытта, мәсәлән, ир буларак семьясын тәэмин итми, не обеспечивает свою семью. Хатынына изгелек кылмый, балаларына изгелек кылмый. Мәсәлән, кемдер уразалар тотта инде, бөтен нәрсәсе тәртиптә, тегесе харам, бусы харам, әнисен рәнҗетә. Буламы җәннәт? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Аллаһның ризалыгы әнинең ризалыгы белән диде. Әтиәнинең. Аллаһның ачуы әтиәнинең ачуы белән диде. Шулаймы? Димәк, бер канатны төзеп, монда төзи, яхшы, намазлары тәртиптә, уразалары тәртиптә, бөтен нәрсә әйбәт, ә монсы юк. Бармы җәннәткә чыгып буламы? Булмый. Вот это означает важность нрава. Ансыз җәннәткә кереп булмый. Бу җитәме безгә әхлакның дәрәҗәсен аңлар. Әгәр дә син җәннәткә керә алмыйсың икән әхлаксыз. Менә шуңа күрә бу бик мөһим әйбер әхлак мәсьәләсендә Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Икенче хадис. Без хадистан хадисларга киттек. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм моны инде безгә Абу Хурайра түгел, Җабир ибн Абдулла дигән шулай ук бик күп хадислар килә. Җабир ибн Абдулладан нәрсә ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди: «Инна мин ахаббикум иlayya ва aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahasinakum akhlaqan» ди. Дөреслектә кыямәт көнендә ди. Кыямәт көне иң беренче нәрсә ди Пәйгамбәр? Сезнең арагыздан ди, минем күңелемә иң якын булганыгыз ди. Ягъни тот, кого я люблю больше всех из вас ди. Һәм кыямәт көнендә миңа иң якын басып торачагы ди. Арагыздан әхлагы иң күркәм булганы ди. Арагыздан кайсыгызның әхлагы иң күркәм, иң матур була, шуны мин күбрәк яратам сезнең арагыздан ди. Һәм кыямәттә ул миңа иң якыны булачак ди. Бу хадис имам шулай ук Тирмизи риваятында килә. Менә бу карагыз, Аллаһның рәхмәте, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң күркәм әхлагы ясы. Һәм ул бәндәләре арасыннан иң ныгы кайсын ярата? Кайсының әхлагы иң яхшы? Һәм кыямәт көнендә кем пәйгамбәргә якынрак булачак? Һәм иншалла кайда дагын? Кыямәттә генә түгел, кайда да якынрак булачак? Җәннәттә. Җәннәттә кем якынрак булачак? Кемнең әхлагы арадан иң яхшырак була. Чем прекраснее нрав, тем пророк тебя будет больше любить. Чем прекраснее нрав, тем ближе к нему в судный день. Менә бу хадисне кашан укыганмындыр, хәтерләмим. Бу хадисне укыганнан соң мин үземә даже шундый ни куйдым. Индикатор. Ул бит инде тормышта төрле чаклар була, шулаймы? Төрле ситуациялар була. Иногда әхлак скачет вот так. Шулаймы? Зашкаливает то туда, то туда. К сожалению, кызганычка каршы гел яхшы якка гына түгел. Кай вакыт без поддаемся. Без вәсвәсәгә, кыткыга биреләбез дә, нишлибез? Кай вакыт бераз әхлаксызлыкка чыгып алабыз. Шулаймы? Төшәбез әхлаксызлыкка. Ярый инде кай вакыт кына булса. Шуңа күрә әхлакны Аллаһ сыный.
Һәм еш кына ул беләсезме ничек сыный? Сезгә әхлаклы кешеләр җибәрми, ә ниндиләрен җибәрә? Әхлаксыз кешеләрне җибәрә. Вот кырыңда әхлаклы кешеләр булганда, синнән дә әхлаклы кеше юк инде. Шулай бит? Берәү керде, ассаламу ва галейкум ассалам. Шулаймы? Ул сине кочаклый, син аны кочаклыйсың, ул сиңа бүләк, туктале, мин дә сиңа берәр бүләк бирим әле. Ой, бөтенесе дә ни, диме? А вот шул ук әйберне попробуй повторить. Синең кырыңа әхлаксыз кеше кергәч, Жүннәп сәлам бирми, жүннәп сиңа карамый, bir сиңа яхшы сүз әйткәне юк. Син аңа ассаламу алейкум, ярый син, ой, Алланың рәхмәте язып, кая әле сиңа бер бүләк, ул сиңа пычрак сүзләр әйтә, син кая әле сиңа берәр бүләк. Менә монда сынала, на самом деле, Аллаһ сыный синең әхлагыңны әхлаксызлар белән. Шулай бит? Менә шунда дагы кай вакыт поддаешься. Кай вакыт соңыннан уйлыйсың, туктале, карале, мин бит, ну вот, за счет не сдал. Шулай бит инде? Менә шунда һәркем үзенең әхлагы өстендә эшли. Менә мин үземә хәтта шундый бу хадистән соң индикатор куйдым. Менә мәсәлән, жизненный бер тормышта халат булды. Мин үземнең, казалось бы, миңа инде кажется, да, мин әхлагымны саклап калдым кебек. Мин әхлаксызлык белән нитмәдем. Тырыштым. Менә мин шунда үземә әйтәм, кара, мине Пәйгамбәрбез бит инде ныграк ярата башлады. Һәм кыямәт, мин әз генә якынайдым аңа. Шулаймы? Иншалла. Ни өчен? Чөнки минем әхлагым күркәмләнде. Киресенчә булганда поражение, без җиңелдек. Һәм нәрсә? Мин үземә күз алма китерәм, Пәйгамбәр ерагайды миннән. Китте. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Әхлагыгыз яхшырак булган сайын, мин сезне күбрәк яратам диде. Әхлагыгыз яхшырак булган сайын, сез миңа якынрак киләчәксез. Шуңа күрә син яракта торасың. Монда толпа бит инде. Монда сахабалар, ниләр? Синең бит әхлагың яхшырак, Пәйгамбәрбез әйтә. Ана аны күрәсезме? Кая, беразның исеме? Исемегез? Гөлсинә. Пәйгамбәрбез әйтә, Гөлсинә ерак баскан ди. Мондара китерегез әле ди. Аның әхлагы яхшырак иде. Күз алдына китерәсезме? Менә шуңа күрә индикатор. Якынаябыз, ерагаябыз. Менә бу әйбер безгә ярдәм итәргә тиеш, әхлакларыбызны төзәтергә иншалла. 3нче хадис. Абу Хурайра радиллаһу ан, әйтәм бит. Абу Хурайра, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Абу Хурайра радиллаһу анху әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Иннакум лан тас'ау ан-нас би амваликум." Пәйгамбәрбез әйтә, кара, монда хәзер бара ни? Кешеләр белән эш итү дәресләре. Как работать с людьми? Как зарабатывать сердца людей? Пәйгамбәрбез әйтә, сез ди бер кашанда, никогда ди, сез бер кашанда кешеләрне ди байлыгыгыз белән кулачлап бетерә алмаячаксыз ди. Вы никогда не сможете объять людей своим имуществом ди. Акча белән, ризык белән, да, акча белән дә күп кешене дус итәргә була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям он сам использовал этот метод. Ганимәт малын бирдеме, кайбер кабиләләргә күбрәк. Алар исламга килсен өчен. Целый көтүләрне бүләк иттеме? Әйе, кемгәдер садака бирсәң, кемгәдер ярдәм итсәң, аның күңеле була. Ләкин Пәйгамбәр нәрсә ди? Денег у вас не хватит на всех ди. Бөтен кешене ди, сез бер кашанда дигән менәмдә сүз бар. Никогда бер кашанда кешеләрне ди, малыгыз белән, имуществом никогда не сможете объять. Кулачлап бетерә алмаячаксыз. Менә тегеңә бирдең, моңа бирдең, тегеңә бирергә оныткансың икән. Шулаймы? Тегесе сүгә сине. Абысы әйтә, миңа азрак бирде ди, тегеңә күбрәк биргән икән ди. Шулаймы? Менә ул акча шул. Ләкин ди, карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, "Валакин ясаухум минкум бастул вajhi ва хуснул хулук." Ике әйбер ди, ике байлык белән сез бөтен кешене кулачлап бетерә алачаксыз ди. Нәрсә? Көләш йөз, һәм нәрсә? Күркәм холык ди. Светлое лицо и прекрасный нрав ди. Кемгә синең акчаң барып җитмәсә, ризыгың, күчтәнәсең барып җитмәсә дә, синең нәрсәң барып җитә? Кешегә йылмайып каравың, кешегә матур сүзең, бөтен кешегә синең акчаң кирәк тә түгел.
Кімгәдер ақша берсәң, ол киресенчә сиңа нәрсә? Үпкәләргә мөмкин. Шулай бит? Ә син аңа йылмайып қарасаң, син аңа жылы сүзеңне әйтсәң, Пәйғамбәрбез әйтә, бүтін кішіні құлашлап ала алачаксыз. Вот здесь вас хватит на всех ди. Шуңа күрә менә бу хатта бір нәрсә, бір ничек әйтергә, хатта бу кешеләргә тәэсир итүнең бір көче. Ничек нинең бар бит, Карнегинеңме, как влиять на бар бит китап инде. Әйе, шуның кебек, менә Пәйғамбәрбез нәрсә ди? Как можно объять максимальное количество людей? Акча белән түгел. Нәрсә? Көләш йөз һәм күркәм хылык белән. Синең күркәм хылыкың, синең көләш йөзең бүтән кешегә җитә. Акчаң җитмәячәк. Әйтәм бит, барыбер сине кемдер сүгәчәк. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тарихта күрәбез, кай бер кабиләләрне, әйе, мәсәлән, менә бер көтү тора иде, кабилә башлыгы килде, делегат булып, посол булып. Пәйгамбәрбез әйтә, ана күрәсеңме көтүне? Аның теге башы күренмәй иде. Күрәм ди, Пәйгамбәрбез әйтә, забирай ди. Ул шул хатлык моңа гаҗәпләнде, хатта нәрсә эшләде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы көтүне алгач, кайтты да әйтте, бүтүнегез исламга килегез диде. Мин мондай кеше юк, мин мондай кеше күргәнем юк ди. Мондай бу ди хәерчелектән курыкмый ди, факирлектән курыкмый ди. Менә шуңа күрә нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кемнәрнедер алды, ләкин карагыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бүгенге көнгә кадәр 1000 ел үтте. Күпме кешеләрнең йөрәкләренә керә. Нәрсәсе, акчасы беләнме? Ул үлгәндә 1 динар, 1 дирхам калдырмады. Шулаймы? Бер замок калдырмады, бер дворец калдырмады, бер нәрсә калдырмады. Ләкин Пәйгамбәребезнең әхлагын без бүген өйрәнәбез через 1500 лет. Һәм без влюбляемся в этого человека. Аның әхлагы, аның кешеләр белән булган мөнәсәбәте. Шуңа күрә Пәйгамбәребез безгә күрсәтте самые, ничек әйтергә, самые сильные, самые действенные оружие в нәрсә? Во владении сердцами людей, нәрсә? Көләш йөз һәм күркәм хылык диде. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребезнең менә бу киңәше кешегә күп кирәкми. Күп кешегә синең малың, акчаң кирәкми. Ләкин урамда син аны күргәч йылмая белсәң, син аның хәл-әхвалын сораша белсәң, матур итеп нәрсә? Күрешә белсәң, сәлам бирсәң, синнән дә яхшы кеше юк. Менә шуңа күрә хатта әйтте бит, табассумука фи вajhi ахика садака ди. Синең ди кардәшеңне күреп йылмаюыңда нәрсә булыр ди? Садака булыр ди. Шулай бит. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh, инде Аллаһ Тәгаләнең илчесе безгә менә шушындый киңәш бирә. Ул хатта мәсәлән ул бүгенге көндә менә җитәкчеләрне өйрәтәләр бит инде. Түрәләрне өйрәтәләр, как там влиять на сердца людей, там как убеждать. Менә Пәйгамбәребезнең дәресе. Йылмая белсәң, шулай бит инде матур сүз әйтә белсәң, үзеңнең күркәм хылкыңны күрсәтсәң, күп кеше сиңа иярәчәк. Һәм чыннан да бүгенге көндә дә күп кешеләр алар иярәләр, ягъни якынаялар. Нинди кешеләргә? Әхлаклы кешеләргәме, әллә әхлаксыз кешеләргәме? Әлбәттә, әхлаклы кешеләргә. Һәм күп вакытта кешенең ниндидер һөнәрендә, үзенең специальностында белгеч булса да ул, может ул очень крутой математиктыр. Но то, что ул кеше белән, балалар белән әхлаксыз, аның ул математикасы югала. Шулаймы? Какой-то академический белемнәре юкка чыга. Может ул бик яхшы врачтыр. Прямо шул хатлы яхшы беләдер, ул үзенең мәсәлән анда, белмим, хирургиясынмы, ниенме, ул шул хатлык яхшы беләдер. Ләкин то, что ул аңа приемга килгән апа белән җүнләп исәнләшә белми, аңа йылмая белми, аңа сорауларына җавап бирә алмый, аның ул тау кадәр белемнәре нишли? Алар юкка чыга. Аның файдасы күпкә кими. Ни өчен? Чөнки менә Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Көләш йөз һәм күркәм хылык диде. Ә кай вакыт, бәлки ул берәр стажер, берәр практиканттыр, может әле ординатурада гына укып йөридер. Шулаймы? Әле операциядә ясамагандыр. Но теге приемга килеп кергән әбине шундый итеп, ягымлы итеп сөйләште, шундый ягымлы итеп киңәш бирде, ул әбигә дару да кирәкми хәзер. Нитте, терелде инде ул күптән, шулаймы? Менә шуңа күрә Пәйгамбәребезнең бу сүзе кешеләрне акчагыз белән, малыгыз белән кылачлап бетерә алмыйсыз диде.
Моның өчен кирәк нәрсә? Көләч йөз һәм күркәм холык диде. Димәк, күркәм холык әле ул җәннәткә кертә торган гына әйбер түгел. Ул нәрсә дәгем? Кешеләргә тәэсир итә торган нәрсә? Көч. Это, оказывается, еще сила, которая влияет, огромная сила, которая влияет на людей. Шуңа күрә әйдәгез беренче дәресебезне, иншалла, тамамлыйк. Без 450 битлек китапның 8нче битенә җиттек, шатланыгыз. Аның әле алдагы 5 бите не, предисловие гына әле. Шуңа күрә, иншалла, Аллаһның рәхмәтендә булырга язсын. Камералар сүнгәндер, буквально 1-2 сорау. Мин тагын 2 минут була алам сезнең белән. Менә ниндидер сорау бар иде шуңа. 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 Бар иде шуңа.